Эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Бурычлылардан акчаларын кайтара алмыйлар. Шәһәрдәшләр зорларын республиканың баш суд приставына җиткерде. Куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәгән өчен судка бирәләр. Сәүдә үзәкләрен тикшерү буенча беренче нәтиҗәләр билгеле булды. Шәһәрдәшләргә килен төшерү йоласы турында тамаша күрсәттеләр. Эврика мәдәният үзәгендә татар халкының гореф-гадәтләрен яңарталар. Бурычлы акчаны кайтармый яки хисап счетына арест салынган. Шәһәрдәшләр республика буенча суд приставлары җитәкчесенә күбрәк шундый сораулар белән мөрәҗәгать итте. Очрашуга алдан 5 кеше язылган булса да, 9 шәһәрдәшебезне кабул иттеләр. Килгән барлык шәһәрдәшләрне дә кабул иттеләр, булышырга вәгъдә бирделәр. Нигездә шалаларны бурычларын кайтару проблемасы борчый. Мисал өчен, әлеге хатын-кызга 193 мең сум акча тиешләр, әмма бурычлының милке дә акчасы да юк. В апреле он обещал все выплатить, 17 года это было. Вот. Потом звонки, он сам давал мне номер, по-моему, это был Зиннатуллин, дал свой номер, и я до него раньше спокойно дозванивалась. Все, после апреля, вот уже год не дозвониться, никто трубку не берет. Ярдәм итәр өчен суд приставлары бурычлының торган урынына барырга яки эзләүгә бирергә тели. Мондый сорау белән мөрәҗәгать итүчеләр күп. Вопрос в основном по задолженности. Очень тяжело взыскивается долг. Объяснить это можно высокой загруженностью судебного пристава исполнителя. Очень много. Вот, например, по Республике Татарстан на сегодняшний день в среднем приходится по 4,5 тысячи на каждого судебного исполнителя. Бер шәһәрдәшебез бурычы булмаса да бурычлылар исемлегенә кертелгән. Счета заблокировали, каждый заблокировали, все заблокировали. Вот, а хотя, в принципе, мы оплатили, а у них это не отсвечивается. Вот, пришли выяснять. Суд приставлары хезмәтенә кадрлар җитми, хәзер вакантлы урыннарга хезмәткәрләр җәлеп итәләр. Шәһәрдәшләргә вакыт әрәм итеп йөрмәс өчен бүлекләргә кабул итү көннәрендә килергә киңәш итәләр. Алар атнага 2 тапкыр уза. Гүзәл Шихапова, Ирина Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда урам юлларындагы чокыр-чакырларны төзәтеп бетерәләр. Төп магистральләрдә төзекләндерү тәмам инде. Заманча технологиялар бу эшне һава торышының көйсез булуына карамыйча эшләргә ярдәм итә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Юлдагы чокыр-чакырны бер ай элек төзекләндерә башладылар. Беренче чиратта автомобильләр күп йөргән юллар төзекләндерелә. Хәрәкәткә комачауламас өчен юлчылар нигездә төнлә эшли. График буенча ремонт Татарстан, Хади Такташ, машина төзүчеләр, Раскольников, Академик Королев һәм башка урамнарда башкарыла. В настоящее время ямочный ремонт производится на местных дорогах города. Большое внимание уделяется улице Шамиля Усманова. Необходимо ответить, что для выполнения производственных программ по ремонту дорог в короткие сроки при содействии исполнительного комитета города предприятием приобретается фреза трассы 400 в количестве 2 штук. Урамнардагы юлларны 1 май бәйрәмнәренә төгәлләргә вәгъдә итәләр. Аннары җирле юлларны төзекләндерәчәкләр. Якын арада разметка төшерә башлыйлар. Материалы все мы закупаем, уже практически закуплены. Технику подготовили. Проводим подготовительные работы. Ну, планируется 6-7 мая мы уже будем. И качественную сделаете. Но это мы же отдельно разговаривали с директором. Договорились? Шул ук вакытта юлларны туфрактан чистарту, тукталышларны юу, күпер тоткаларын юу, буяу эшләре дә алып барыла. Гүзәл Шихапова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Сәүдә үзәкләрен тикшерү буенча беренче нәтиҗәләр билгеле булды. Шәһәр прокуратурасы 37 объектны тикшерде. Аларның һәрберсендә күп санлы закон бозу очраклары ачыкланган. Алар арасында эвакуация юлларын тамалау, строго чыккан ут сүндергечләр, түшәм һәм стеналарны эшкәрткәндә тиз янучан материаллар куллану. Прокуратура 54-нче бистәдәге автозаводец спорт комплексына карата судка шикаят белдергән. По результатам проверок внесено 37 представлений об устранении нарушений пожарной безопасности. В отношении 27 лиц возбуждено административные постановления, которые для рассмотрения направлены в отдел надзорной деятельности по городу Набережные Челны. Җиңүнең 40 еллыгы урамында капиталь ремонтка май бәйрәмнәреннән соң тотыначаклар. Бу хакта подрядчы Трест Кондорстрой оешмасы хәбәр итте. Әлеге оешма Мәскәү, Шулман, Сөембикә һәм Тынычлык проспектларын капиталь төзекләндерде. Җиңүнең 40 еллыгы урамын яңартуга 840 миллион сум акча каралган. Реконструкция куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар федераль программа кысаларында уза. Төзекләндерү планы буенча юл 63-нче һәм 65-нче микрорайонга таба сузыла. Яңа юлдан җәмәгать транспорты да йөреп торачак. Ремонт эшләре октябрь башында тәмамланыр дип көтелә.
Эврика мәдәниет үзәгендә татар халкының ғұрыф гадәтләрен, юлаларын яңарталар. Күптән түгел генә Мәләкәс аръягында яшәүчеләр белән бергә карга боткасы пешерделәр. Ә кичә исә шәһәрдәшләргә килен төшерү йоласын күрсәттеләр. Кызны борынгыдан килгән гадәт буенча ничек сорарга, киленне ничек каршы алырга Гүзәл Шихапова сюжетында. Biz икмәкле кунаклар, безнең икмәгебезне кабул итәрләр микән бу йортта? Кабул итеп алабыз, әлбәттә, кадерле кунакларыбыз. Кызны сорарга килү йоласы онытылып бара ди оештыручылар. Хәзер кияү килү күбрәк өстәл артында сөйләшеп утыруга кала бара. Элек-электән килгән йола буенча исә туй никах мәсьәләләрен хәл иткәндә уртада икмәк торган. Туйдан соң киленне кияү йортына төшергәннәр, яңа гына хатын статусын алган кыз ак мендәргә басарга тиеш. Ирәле кызым. Ак мендәрләр тутырдым, ак казлар мамыгыннан. Йортка бәрәкәт иңсен атлаган адымыңнан. Менә шулай. Киленне һәм кияүне балмай белән сыйлыйлар. Кайбер авылларда киленнәр токмаш басып аш пешерергә тиеш. Үзе белән алып килгән бирнәдә йорт өчен кирәк-яраклар, тастымаллар, чаршаулар, алъяпкычлар булырга тиеш. Килен белән кияү чишмәгә суга да бара. Килен төшерү театраль тамашаның авторы Зөләйхан Минхаҗева. Сценарий язар өчен күп көч куелган. Мин яшь вакыттан фольклор экспедицияларда йөрдем. Һәм бик күп әнә шундый йола гореф гадәтләрне төрле төбәкләрдә ничек үткәрелә икәнен язып алып җыеп бардым. Ниндидер китап итеп чыгарырга мөмкинлек юк. Әллә ул китапны кеше укый, әллә юк, анысы да бар. Эврика мәдәният үзәгендә киләчәктә дә гореф гадәтләр, йолалар белән таныштыруны дәвам итәчәкләр. Якын арада кияү мунчасы дип аталган тамаша күрсәтеләчәк. Теләгән һәркем Мәләкәс аръягында урнашкан мәдәният йортына бушлай килә ала. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Чаллыда Тукай көннәре барам. Балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, мәдәният йортларында, китапханәләрдә халык шагыйренә багышланган күп төрле чаралар уза. Шуларның берсе Тукай моңнары дип аталган әдәби музыкаль кичә. Шәһәр картиналар галереясының зур залында милли көйләр яңгырады. Дәүләт рәсем сәнгате музее һәм галерея фондларыннан Тукайга багышланган картиналар һәм ком анимациясе күрсәтелде. Шүрәле балетыннан кызлар биюе яңгырый. Аны 2нче музыка мәктәбе укучылары башкара. Композитор Фәрит Яруллинның Шүрәлесе 1нче татар балеты. Абдулла Тукайның шигырь поэмалары буенча йөзләп музыкаль әсәр иҗат ителгән. Бу җыр һәм романслар, Шүрәле Кисекбаш су анасы балетлары, Кырлай симфоник поэмасы. Туган телне Ярангөл вокаль ансамбле башкара. Тукай моңнары Әнәс Файрушин җитәкчелегендәге коллективның төп репертуары. Милли моңнар шигыренә Әллүки, эштән чыгарылган татар кызы шигыренә Зиләйлүк, туган тел, парад җырлары революциягә кадәр үк халык җырлары булып танылганнар. Русларның Пушкин булса, иң дакый, иң биек кеше безгә Тукай. Аңа күрә без рәссамнар инде мин үзем менә аның иҗатына багышланган, аңа багышланган, аның тормышына багышланган гомумән бик күп картиналар җыйттым Тукайга менә. Бер 30-40-ка җыела торгандыр. Бу көннәрдә шәһәр картиналар галереясында Мадияр Хаҗиев һәм башка рәссамнарның Тукай турындагы картиналарыннан күргәзмә эшли. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 28 апрельдә кунакка барабыз акциясе башлана. Шәһәрдәшләрне җиңү бәйрәме алдыннан ветераннарның өенә барып җыештырырга, хуҗалыкта ярдәм итәргә, сөйләшеп утырырга чакыралар. Акцияны волонтерлыкны үстерү үзәге оештыра. Кунакка үзәк белгечләре белән бергә барырга мөмкин. Бу акция 9 майга кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. Челнинский Ералаш приглашает на съемки детей и молодежь. Запись на кастинг по телефону 788 505. 788 505. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.